Юк, мин үзең генә күрмәсәң әйбәт була. Мин нәрсәгә? Үзенә чыктым бит инде. Альбина төшерде, Альбина әле китте, Вадим килә сәгать икедә. Захаровмы? Әйе. Анда бит проблемалар булган анда. Бөтәсен салган аның. Карамадыңмы ни Айдар Тимербаев белән бер көнне? Ә, әйе, әйе. Хәерле көннәр, дуслар, исәнмесез. Менә мин бая историста 20 минут, ярты сәгать элек әйткән идем. Сәгать бердә туры эфир башлана. Габдрәхим абзый белән. Сез инде, сез инде аны беләсез. Ул инде тешләп-тешләп сораулар бирә торган өе бар. Матур гына кереп, бөтен еңне актарып, кубарып чыгарырга может. Шуңа күрә сез дә әзерләнеп утырыгыз, без дә әзерләнеп утырабыз. Теге кем әйтмешли, без туры эфирдамы? Туры эфирда, әйе, туры эфирда. Ягъни туры эфир, туры эфирны Мин сине яратасыңмы? күрсәтеп алыйм әле, просто хәтта шушы гына килә, аннары мине төшертергә ярамый ди, менә шушы була ул. У-у-у-у, менә Габдрәхим Егет, ә бер көнне ни тест уздым моннан. Әйе. Ничә яшьтә икәнне билгели торган. Әйе. Биологик яшьме әле ул? Әйе, интернетта. Әйе, мин 42-дә икән. Әйбәт бит инде. Миңа энекәш әйтә, син тагын да яшьрәк әле ди. Әйе. Биологик, менә Без- ә, внутренне. Әйе, әйе. Бейсболканы салган идеңме фотога төшкәндә? И, ә? Бейсболканы Юк, салган мин фотога төшмәдем анда. Ә, просто гына. Просто, ну теге сорауларга җавап бирергә кирәк. Ну, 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 Вот всё. это. 42 яшь. 42 яшь әйбәт бит инде. Әйе, мин үземне шулай хис итәм, бер 40-та кебек. Ә мин мин менә 32, мин үземне 20 32? Э, мин үземне 21-дә тукталып калган кебек хис итәм. Һәм дөньяга карашың да шулаймы? Дөньяга караш юк, алай. Дөньяга караш вообще 40-50 яшьләр тирәсендә кебектер. Минем бөтен дуслар да шулай бит. Менә якын аралаша торган минем барысы да менә Казанга килү белән Илфак абый Шигапов. Миннән ничә яшькә? 20 яшькә олы. Аннан соң Шәмси абыйда укыдым. Шәмси абый белән шундый якынаеп беттек. Аның ниләре белән безнең сөйләшүләр бер волна туры килә. Салават абый, Раил Садриевлар. Менә минем нинди бәйрәмнәрдә дә, телефоннарда да гел киңәшләшә торган, аралаша, сөйләшә торган кешеләр бөтенесе олы буын. Мин үземнең яшьлекләр белән теге бәйрәмдә, концертларда ниләрдә эшләп була, ничектер киңәшләшер, фикерләшер өчен бөтен кеше дә олы кешенең сүзенә колак саладыр, әлбәттә. Ну, Мин бер дулкында алар белән чыктым. Алар белән бер дулкында. Дулкында, Ә үзеңне 21 яшьтә хис итәсең. Әйе, әйе. Физически, мин физически әйтәм, ни буенча, менә теге, мин үземнең теге, мин бит ике төрлегә бүленәм. Төпле дә була алам, мин акыллы да була алам, кирәк булса. Җырда бар шундый Фирүзә абый язып бүген теге тор кирәк икән, җүләр дә булам, кирәк икән, акыллы да булырга могу. Менә Шул җүләр вакытта мин рәхәтләнеп 18, 19 яшьлек, 20 яшьлек шылдыр-былдыр шикелле дә буласы килә. Көннәр. Ә җитди нигә керсәк инде мин җитди дә булам. Шуңа күрә ничек сөйләшәбез? Җитди булыпмы или Җитди сөйләшә башлыйбыз, чөнки кичә синең рәнҗетмәгез дип аталамы ул? Әйе, рәнҗетмәгез дигән җыр. Рәнҗетмәгез, кереп үк бит. Әйе, әйе. Ә, син нидән карагансың аны теге тулы вариантыннан? Әйе, әйе. Рәнҗетмәгез. Әйе. Шаккаттым. Нәрсәсенә? Бу җырны беренче тапкыр тыңладым. Минем шундый гадәтем бар. Минем бу хәлдән соң бармакларны җуйгач, үзем генә калганда җылыйм мин. Синең җылаганың бармы үзең генә калганда? Мин үзем генә калганда. Кычкырып елау турында кеше алай уйламады. Үксеп, внутренне теге Шамил Бариев шулай әйтәдер. Әйе, үзем генә калганда елаган юктыр, бәлки. Уйланган бар, борчылган бар, уйланып утырган бар. Мин кайвакытта кеше белән утырсам да, менә җиде-сигез кеше булырга мөмкин, мин үзем генә калам шунда. Алар нәрсә сөйләшеп тора, мин ишетмим дә, нитмим дә, мин шунда уйланып, үз фикерләрем белән утырырга мөмкин. Алар миңа нәрсә сөйләп утырырга мөмкиннәр, хатын белән гаиләдә шулай булырга мөмкин. Уйланып, бикләнеп утырам. Бикләнеп тә түгел, ул автоматически кереп китәсең анда да. И, и миңа әйтәләр, все, Рифат тынды дип, теге бер җиргә, я бер җиргә карап торам мин шулай озак кына теге. Ул карап торам икән инде, мин карап торганымны да белмим. Ну, уйлану, нидер, ниләр. Нәрсә ролисың син анда? Нәрсә турында? Менә ул резко килеп бәрә, я концертлар, я программа, я җыр турында, я тел турында, милләт турында. Теге кемдер уйлар теге, газетка язып чыгарсаң теге, эй, сүз өчен, сүз өчен түгел, мин чыннан да ихлас шушындай әйберләр булгалый миндә. Тел, милләт турында да уйлыйсыңмы син? Бәтәч. Сине менә сәхнәдән күреп, теге җиңел кеше дип уйларга да була бит инде. Акылгамы? Гәүдәгә. Акылга түгел, җиңел менә очып китә торган. Күбәләк. Шулайдыр инде дә. Но очып китә торган кешенең дә бит күбәләкнең дә төрле күбәләкләр бар, язмышларына карасаң. Кемдер көя күбәләк, кемдер кемдер матур күбәләк, кемдер уйлап оча торган күбәләк, кемдер уйламыйча оча торган да бар. Шуңа күрә төрле чаклар була, төрле вакыт була бит инде, тормыш булгач, төрле төрлесен уйлыйсың, теге гел шырылдыр-былдыр гына уйлап йөреп булмый бит. Йөреп булмый гына түгел, була, алай да була. Әмма дә ләкин кеше бит инде туган дөньяга Менә мин максатлар, менә мин Раил абый белән Садриев белән сөйләшеп утырган саен, мин үз, аның белән сөйләшеп мин үземне ачам кайвакытта. Бәтәч, мин дә шулай уйлаганмын, значит, мин дә, димәк, минем дә фикерләр туры килә дигән әйберләргә. Раил белән туры киләме? Ну, мин бөтенесе белән дә дип әйтә алмыйм аның. Ул бит инде көчле философ та, психолог. Киң пландагы кеше. Киң пландагы кеше. Мин менә аның белән безнең менә күптән түгел бер очрашу булды анда. Ләбиб абый Лерон Карабаштан Бөгелмәдән килгән иде, тоже бер бик көчле укыган бер абзый инде. Илдус абый исемен оныттым инде. Раил абый белән бергә сөйләшеп утырдык. Сөйләшеп түгел, мин хәтта тыңлап кына утырып, мин институтта укып, чыгып, мин аспирантура бетергән кеше түгел, мин Раил абыйны 4 сәгать тыңлап утырып, Аспирантура бетереп кайтып киттем, Ләбиб Леронның дачасыннан. Ә, Ләбиб Леронның дачасында утырдыгыз? Әйе, бергә сөйләшеп утырдык, әйе, шунда. Менә шушы, шул ук милләткә кагылышлы проблемалар инде киләчәктә ничек, ничек үзгәрәчәк, ничек булырга мөмкин дигән вариантлар, тормышка, эстрадага, гомумән, гомумән иртәгә нәрсә буласын. Алар э, әйттеләр. Фикерлә, әйттеләр түгел, фикерләп. фикерләп утырдык, фикерләп утырдык. Мин шул тыңлап утырдым. Чыннан да шулай булырга мөмкин бит дигән әйберләр бар. Менә без бит инде һаман шулай яшибез. Әллә нинди үзгәрешләр бара бит инде илдә. Тегеләй үзгәрде, законнар үзгәрде, тегеләр сайланды, болар калды, тегеләр китте, боларны яптылар, тегеләрне ачтылар. Болай карап торганда Ничек яшәдек, шулай яшибез шикелле инде. Өйдә, өйдә шул. Диван да шул, кресло да шул, стенка да шул, люстра да шул, ашау эчү дә шулай, һаман шулай көлешәбез, һаман шулай сөйләшәбез. Ә бит тәрәзәнең тышкы ягында урамда бүтән вәзгыять, бүтән төрле замана килә. Без аны игътибар гына итмибез. Шулай булыр шикелле. Ха, менә резко китереп бәрмәсен дим инде. Әзер булып торырга дыр дип уйлыйм мин. Менә шуларны тыңлаганнан соң шундый фикерләргә килә башладым. Аны мин теге үзем генә хә ничек нәрсә булачагын Раил абый телендә әйтеп аңлата алмыйм. Мин аны үзем теге кайвакытта үзем әйтәләр бит, аңлау бер, осознавать итәргә кирәк бит әле. Менә мин аны аңладым, ә пока осознавать итеп бетерә алмыйм әле. Монда теге фор, формалашып кына килә әле ул минем. Ничек икән, ничек әзер булырга кирәк, әзер булыр, ничек әзер булырга икәнен дә белмим әле мин аны. Сорамадыңмы Раилдән? Сорадым. Нәрсә ди? Аның Әй, мин дә Раил абый дип әйтим әле. 42 генә бит әле сиңа. 42. Безнең монда Алмаз бар. Главный редактор. Кызлар килә дә, Алмаз миннән яшьрәк. Габдрәхим, Алмаз абый кайда диләр. Раил абый дип әйтә. Раил абый Садриев. Раил абый. Бәлки безне карап та утырадыр. Кайчан Чаллыга киләсең дигән. Дуслар, менә Чаллыга тиздән графиклар билгеле була инде, концертларны чыгарырбыз, Алла бирсә. Әле бит әле менә ачыламы, ябыламы, Башкортстанның тагын җиде районын бу кичә уже ни кем глава региона ябып куйды. Менә ничек булыр? Ачылса бик әйбәт инде. Ачыл, әле ачылмады бит, бер җырчың да, шулай бит? Юк, Фирдүс Тямаев менә сентябрьдән башлап җибәрде. Фирдүснең концерты. Ярты залга гына Ярты залга. Шул ук аренда түләп. Белмим, Дип әйтәләр бит. Шул ук аренда түлисең. Шул ук та кал. Ярты зал. Әйе. Нәрсә Фирдүс бик каты бай мәллә ул? Белмим. Бер машина белән үтеп киттек, мине алып бардылар. И әйттеләр, менә Фирдүс Тимаевның йорты инде бу дип. Бик кәттә җирдә икән аның, нидә центрда шунда Казанда. Бардыр, бардыр. Шушында ә Фирдүс тә бул, кәттә дә булма. Әйе. Ә син кайчан башлыйсың? Нәрсәне? Концертларнымы? Концертны. Менә 6 октябрьдән дип башлап торабыз. Безнең бит шул куелып бетмәгән концертлар бар бит әле. Мартның 19-ында тукталдык та, без Себергә хәтлек барып, Сургутка барып, Сургутта концерт булмыйча кайттык. Сургутның ТКсы кырыйда басып тордык та. Нинди акчага кайттыгыз? Нинди акчага без акча эшләп бардык бит инде. Ә, акча эшләп бардык. Без турыга Сургутка бармадык. Монда концертлар куя-куя бардык. Кайдан башлыйсыз? Алла теләсә. Алла теләсә, Новошминскидан Яңа Чишмә районыннан башлап җибәрергә иде исәп. Сарман, Менделеевск, Минзәлә, Алабуга, аннары Башкортстанның берничә точка. Безнең бит әле Казан концерты куелмыйча калды. Казанны көттек, көттек. Уникста, әйе, 4 көн сатылып беткән, тулы заллар, тамашачы көтә. Менә хәзер тегендә күчерәбез. Тамашачы уже сатылган, шул билетлар белән килә. Шул билетлар белән килә инде Алла бирсә, октябрьдә. Октябрьнең 22-се, 23-е, 24-е, 25-е дип. Алла Мин теләсә. Мин Салават кебек Алла теләсә дип әйткәч, Башкортстаннан мәллә син диләр. Салават абый кебек Алла теләсә дигән әле. Ә Татарстаннан чык диләр. Алла боерса. Менә биргәнен көтеп утыр инде алайса. Рәнҗетмичә яшәп буламы? Безнең кереш өлеш булды дип әйтеп китәм инде. Менә бу җырдан башлыйк әле. Рәнҗетмичә яшәп буламы? Шундый сораулар әзерләдем синең җырыңнан соң. Рәнҗетмичә яшәп буламы дип, мин аны, мин инде ярамда Габдрәхим абый дип әйтәм инде. Үз исемем белән әйтеп утырма. Габдрәхим тек Габдрәхим. Менә үпкәләү бар, рәнҗү бар, каргыш бар бит инде алар, әйме? Өч төшенчә. Үпкәләү ул теге бәләкәйдер дип уйлыйм инде мин аны. Үпкә. Менә рәнҗеш, үпкәләүне теләп үпкәләп була. Менә бу кеше миңа шул вакытта шулай дип әйткән, и кара, чистый без аның белән күрсәм дә исемләшмим әле, шулай әле, болай әле. Инде аны ты үзең уйлап чыгарырга можешь ул үпкәне. Үпкәләргә мөмкин, үпкәләмәскә мөмкин. Ә рәнҗеш, рәнҗеш, әгәр сине кеше чыннан да нахакка рәнҗетсә, яки э, исәнмесез. Исәнмесез. Без туры эфирда. Ярар, хәзер керәм телефон белән. Да, көтәбез. А. Тоже прямой эфир встречный. Да, да, да. Ярар. Давай, давай. Әгәр сине ничектер кеше рәнҗетсә, э, чыннан да, или ул бит менә теләп рәнҗеп булмый кешегә, менә монарга рәнҗим әле дип. Әй, Ул әй, күңел әй. халәте. Ул үзеннән үзе автоматически чыга. Аны син теге рәнҗисең дә килмидер бәлки, рәнҗетәсең дә килмидер ул кешене. Ну, Рәхмәт. Үзеңнең табигать шулай, табигать шулай әйтә. Кеше сине э, теге рәнҗеткән очракта да менә бу кеше сиңа нахакка нәрсәләрдер әйтә, нитә, син аларга дәшмичә дә утырырга мөмкин, рәнҗергә мөмкин, рәнҗетмәскә, рәнҗемәскә мөмкин дигән әйбер була алмый ул. Беренчелектә. Ул автоматом бара ул уже. Дыр дип уйлыйм мин. Мин үзем беркемне дә рәнҗеткәнем юктыр дип саныйм. Бәлки үпкәләткәнем бардыр. Теге шаярып, мин күп очракта шаярам, кайвакытта артыграк та шаярам, аны үзем дә сизәм. Э, кайвакытта аны бөтен кеше дә бит минемчә уйлап бетерми. Мин аны шутка дип уйлыйм, ә кеше бит башка төрле кабул итә, төрле кеше бар. Шуңа күрә рәнҗеткәнем юктыр дип саныйм. Кешеләрне рәнҗеткәнең юк инде. Кешеләрне рәнҗеткәнем юктыр дип саныйм. Әгәр артыграк китте дисең. Артыграк китеп шулай үпкәләтү бәлки бардыр, үпкәләүдер ул. Бәлки минем өчен үпкәләүдер, аның өчен рәнҗеш булырга мөмкин, анысын белмим. Кеше аңлап бетерми Кеше аңлап бетерми дә. Ну, андый инде каты кешене теге бәгыренә үтеп керелеп андый әйберләр мин гомердә әйткәнем юк. Мин кешене үпкәләтерлек тә әйткәнем юк алай теге. Мыскыл итеп Юк, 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 андый андый әйбер мыскыл, андый әйбергә үк төшмим инде. Ул бит инде Ансы бөтенләй кешелек сыйфатыннан чыгып китәргә кирәктер инде анда инде уже үзеңне дә хөрмәткә итмәскә тиешсең. Менә рәнҗү, каргу, каргыш дип әйтәм инде. Алла сакласын инде. Ул бит таяк диләр, ничек ике башлы бит ул. Ул бит бумеранг, тормышта бумеранг бит инде. Син аны җибәрәсең, шул рәнҗешендә, каргышында. Ул бара да дөрес булса, өскә менә бит инде. Ул Үзеңә кайта. Үзеңә, үзеңә дә кайтырга мөмкин. Ул бит тегеннәргә төшкән очракта да теге гаеп булса да каргыш бик рәнҗү каргышлар. Юк, каргыш ул кайта диләр. Әй, әй, шуңа күрә Алла сакласын андыйдан. Ә ник менә Инстаграмдагы бик күп кешеләр менә мин карап барам анда көнләшеп кешеләрне рәнҗетәләр. Ник алар уйламыйлар, менә ул рәнҗеш аларга төшергә мөмкин дип. Ничек аны сеңдерергә? Булмый инде ул кеше шулай булып туган инде ул, шулай барачакмы? Мин калган кешеләр өчен җавап бирә алмыйм. Мин үз фәкать менә үземнең гаилә өчен, үзем өчен, мине тәрбияләп үстергән әти-әниләр өчен әле тоже күпмедер дәрәҗәдә э, әйтергә мөмкин. Ә калган кешеләр турында, калган кешенең баштан белмисең, нинди гаиләдә тәрбияләнгән, гаиләдә тәрбияләнгән ул, тәрбияләнгәнме ул, ул ак белән караны аерамы, аңлыймы ул, рәнҗешне, үпкәне беләме ул. Ул просто так кына рәнҗеп, ул инде теге аныкы бәлки төшмидер дә андый әйберләр, бәлки төшәдер, белмим. Калган кеше өчен, башка кешеләр өчен җавап бирә алмыйм, үзем өчен генә әйтә алам. Андый әйбер белән шаярырга ярамыйдыр да даже. Ул шаяра торган әйберләр түгел. Ул үзебез дә сизмәгән, безнең күзгә күренмәгән, э, колакка ишетелмәгән көчләр бит инде алар. Ул бар ул көчләр, шулар йөртәдер дим. Шуңа күрә әйтәләр бит, уйнап әйтсәң дә, уйлап әйт сүзеңне дип. Бер сүз белән кешене яралап та була, бер сүз белән кешене көлдереп тә була, терелтеп тә була, чирләтеп тә була. Менә баядан бирле сиңа карап торам, субханалла, машалла, сине кем шулай тәрбияләде? Хәзер бит бик күп э, җегетләр дип әйтик бар андыйлар, тәртипсез, хәтта бер ханымны белән Өемә керергә куркам, ди Мәтәм, ник? Малаем исереп кайта, ди. Әстәгъфирулла. Пыр туздыра кайтып. Алла сакласын инде. Шундый малайлар бар. Мин бит мәктәптә эшләдем 5 ел. Э. Әтисе куркып тора. Алла сакласын инде. Унынчы Бар инде, бар, бар. егетеннән Теге, әтисе куркып мин әйтәм, тора. яңа ишетеп түгел, мин үзем дә авылда үскән малай, авылда да э, теге төрле хәлләр күрәсең, төрле әйберләр була, төрле гаиләләр була. Тем более хәзер соңгы елларда инде, 7-8 ел ныгытып үзебезнең гастрольләр белән йөргәндә кайсы гына авылда булмыйсың, кайсы гына шәһәрдә булмыйсың. Ну, безнең концертта начар кеше юк, конечно. Тик андый дип уйлыйм инде. Ә сиңа кем тәрбиясе эләкте? Үзем ши, миңа кем тәрбиясе эләкте? Әйе, менә шулай булырга. Субханалла, күз тимәсен, Мин машалла. Аны инде интернетта да менә бик күп язалар миңа, әти-әниң, әти-әниң, әти-әниң тәрбияседер инде, әлбәттә, сүз дә юк. Но безне әни дә, әти дә менә болай бул, болай булсаң әйбәт була, болай булсаң начар була дип артык андый ни булмады безгә. Әти әйтәдер, үзегез аңлыйсыз дип теге. Артык кысмыйлар безне теге. Менә болай бул, малай, мин сине тегеләй әйтәм, болай әйтәм. Миңа бер тапкыр да сукмадылар. Миңа бер тапкыр да әти эх дип тә, сүгенеп тә эндәшмәде беркайчан да. Әни э, мәктәптә теге икеле боз алсам, теге тәртип бозсам, теге шук шаян инде мин. Шаярсам, шундый әйберләргә генә ачуланадыр теге. Ә мондый теге менә тормышта болай бул, тормышта тегеләй бул дип. Әнинең әнисе, бездә әби диләр. Э, Татарстанда дәү әни диләр. Бездә әби. Мин әби белән үстем. Әни әти эштә иде, мине әби карап үстерде. Мин Сәрвәр әби. Э, ул инде гүриясе. Ул мин мәктәпне бетергән елны май аенда вафат булды. Үлеп китте. Ул Мине зур артист булаганны теләгән иде. Ул мине әле тел ачылып килгәндә генә догаларга өйрәтте. Менә әби тәрбияседер дип уйлыйм мин. Ул миңа әйтәдер менә шундый әйберләрне. Менә. Ияртәдер иде түгел. Ул үзенең тәрбиясен мин аның белән 17 яшькә хәтлек әби безнең белән иде. Аның белән үсеп, нәрсә ярый, нәрсә ярамый икәнен шунардан аңладым бугай. Әбинең тәрбияседер дип уйлыйм мин. Шул догалар. Әбиең, әбиең кайсы авылда тәрбияләде сине? Үзебезнең Оренбург өлкәсе, Северный Бакай дигән авыл. Ә, Бакай. Бакай дигән авыл. Сез бергә яши идегезме? Бергә бергә яши идек. Әти, әни, әби, син. Әйе, әйе. Менә безнең бик әйбәт гаилә бит инде. Әйе, әйе. Әби, әби аерым гына тора, торадыр инде ул тора булган. Мин хәтерләмим инде ул вакытларны. И без әниләр йорт салып чыккач, әбинең инде үзен генә калдырмай, бер күрше генә торганнар. Ул теге аерым пешереп, аерым итеп, әйдә безгә дип, барып зур өй, бүлмә бар. Әбигә үзенә аерым бүлмә биреп, безне дә карап торырга кирәк, балаларны да ярдәм итеп. Әти колхозда гомер буе, ул иртән чыгып китә. Колхоз председателеме әле ул? Юк, юк, председатель, тракторист. Тракторист. Әни мәктәптә идән юучы, җыештыручы. Ул тоже иртән үк чыгып китә, кич кенә кайта. Әби тәрбияләде, дисәк тә була инде. Әбиең кемнең әнисе инде ул? Әнинең әнисе. Әнинең әнисе. Әнинең әнисе. Гафу үтенгәнең бармы? Рифат. Бар, бар. Шуны сөйләп кит әле берсен, сөйләргә ярый торганы. Монда барсы да ярый инде, теге абынмыйча тормыйбыз бит инде, ялгышабыз кайвакытта. Мин дә ялгышам, мин дә дип инде. Ялгышам да ялгышам инде. Гафу үтенгән бар, әнигә дә гафу үтенгән бар, Әтигә дә гафу үтенгән бар, абыйларга да гафу үтенгән бар. Эшләгәндә рабочий процесс буенча концертлар вакытында мин иң төпчеге, без ике брат, минем ике абый да бер төркемдә бергә эшлибез. Кайвакытта шундый спорлар чыга, я эш мәсьәләсендә инде ул, менә моны эшләргә, менә моны эшләмәскә. Алар нәрсәдер эшләмәгән була, я мин нәрсәдер эшләмәгән була. Алар инде мине барыбер төпчек малай итеп кабул итәләр. Менә шундый бер дә Мин эшле теге дөрес килеп чыкмаса инде психовать итәм, нитәм. Ну, ул тоже дөрес әйбер түгел. Аны менә мин яши-яши генә аңлыйм ул теге. Теге век живи, век учись дигәннәр. Ул дөрес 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 икән ул. Баштан бит инде 20 яшьтә миннән дә күп әйбер күп белгән кеше юк шикелле төсле сыман тоеладыр ул. Әйе. Менә яши-яши. Төркемдә син төп кеше инде барыбер, шулай бит? Ну, төп дип инде. Төп дип, ну, директор инде. Ну, директор ул. Директор, директор. Но барыбер фикерне теге бергә фикерләшәбез, ноктаны барыбер үземә ошаганча, үземә ошаганча тамашачы сиземләве белән шулай итеп куябыз инде. Шул вакытта нәрсәдер булса теге я өлгереп бетмәсәк, я тагы нәрсә булса, я тагы нәрсәдер килеп чыкса, нидер проблема булып чыкмыйча тормый бит инде. Проблема түгел инде ул. Ситуация чыкмыйча тормый. Проблема булырга язмасын инде. Менә шул вакытта кызып китеп нәрсәдер әйтсәм, резко шунда килеп әйтәм. Кызып китәсеңме? Әлбәттә булгалый, әлбәттә булгалый. Эш бу, бу бары тик тә кешегә лично кагылып түгел, менә син шундый, син тегеләй, син болай түгел, ә эш буенча. Эш буенча, рабочий процесс буенча. Нигә тегене шулай итмәдегез? Нигә болайсы болай булмады? Менә шулай сөйләштек бит, менә шулай булырга тиеш, менә болай булмаган. Ник ник әйттем бит дип, менә шушындый бер. Нәрсә диләр шуннан соң сиңа? Ну, я алар да җавап итеп әйтә инде, онытканбыз тегесе бусы, я тагын нәрсәдер килеп чыга инде. И шуннан сүз артыннан сүз китә дә, эш өчен талашырга мөмкин, и аннан шуннан соң барыбер. Алар да абыйлар гына түгел, гомумән, мин теге музыкант, баянистлар, җырчылар, биючеләр барысы белән дә. И барыбер теге нитәбез, уртак фикергә киләбез, тик ярар теге кызып әйткән булсам, гафу ит, мин гафу итәргә нитмим. Ул теге мин теге мин гафу иттем, мин әле дип бирә торган кеше түгел. Әгәр мин үземнең дөрес түгел икәнемне беләм икән, Тынычланам да, гафу итәм. Молодец. Сине рәнҗеткәннәре бармы? Юк. Мин мин кешегә үпкәләгәнем дә юк. Үпкәли дә белмим. Рәнҗеткәннәре дә юк. Бәлки ул теге рәнҗетәм дип әйткәннәрдер. Ну менә миңа Инстаграмда кайвакытта миңа күп яхшы комментарийлар язалар, 99%. Менә кичә гел яхшыны гына язганнар иде. Әйе, әйе, минем потому что тәртипле тамашачы бездә. Э, ну, кайсы бер кайбер кеше бар инде, яңа страница ясыйлар, теге, аның фотографиясе дә юк, берәй-бере дә юк, язалар. Менә әле бүген генә укыдым контактта бер әллә кем исеме инде, хәтерләмим инде. Татар малае инде, үзенең фотографияләре дә бар. Ну, гарибрәктерме инде, инвалидтырмы, акылга зәгыйфьтерме инде ул. Ул миңа 44 сообщение җибәргән. Сдохни, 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 сдохни дип. Сиңамы? Әйе. Мин кереп укыдым, карадым да. Ну, чирле баладыр дип уйладым инде. Бала дип инде ул минем яшьлек, миннән әз генә олырактыр инде. Мин, ну барыбер матур сүз белән яман сүз бит аерыла. Теге колакка элмәсәң дә. Әй, тәэсир итә. Мин юк, йөрәккә үк түгел. Просто теге колакка теге укыдым да, әйтәм, бу чирле баладыр инде, жәлләдем. Ул баштан бер сообщение язган булган миңа. Какой-то оркестрның дирижеры үлгән э, Казанда. 2018 э, елны җибәргән булган инде миңа. Э, Казаныгыз да начар, матур түгел. Казан халкы да кеше түгел, туда-сюда, менә шул үлгән икән, я рад, очень рад дип язган инде малай. Менә шул бер бер единственный шушы. Бәлки шул кешегә әйткәндер ул сдохни дип. Белмим. Или ул буталгандырмы инде. Менә шушындый әйбер белән. Потом ул анар гафу иткән. Юк, анар гафу иткән. Рифат, извини, минем какой-то психически ненормальный вакытта язганмын. Э, мин бу Казанда яшәргә тиеш түгел, әлен тегән. Менә шушындый бзиклар язучылар бар, но болар миллионга бер. Ә калган 909 999 миллион тамашачым кеше Менә хәзер карап утыралар. Эй, молодцы инде сез. Әйе. Шуны әйтәсем килә. Ә, сәлам, сәламнәр, сәламнәр, сәламнәр. Әй, сәламнәр, сәламнәр бу якта да. Рәхмәт, Бигзада. Әйтәсең, матур кыз. Һәм инде кайбер җырчыларны беләм, исемнәрен әйтмибез инде. Талашып утыралар шулар белән. Юк. Тамаша, менә мондагы тамашачы дип әйтик. Инстаграмда Инстаграм тамашачы талашып утыра. Син андый дәрәҗәгә төшмисеңме инде? Бу бал бу. Бу бушкамы бу? Просто 6 ай концерт куйган юк. Бал өчен акча сораса. Молодец. Ахырдан счет бирәбез сезгә. Акылайса авыз капмадым әле. Юк, юк, юк. Әйдә, ни, талашып утырмыйсыңмы? Андый дәрәҗәгә төшмисеңме? Кайбер җырчылар талашалар. Андый вакытта нишләргә? Менә начар кеше белән. Ничек нишләргә? Ул менә сиңа Әнғам Атнабаевның шундый шигыре бар. Әйе. Күсәк күтәреп, ләң-ләң эт эткә барасыз теге барып та була. Әйе. Но алай баруның нинди кирәге? Эт белән эт булганчы, көчекләре белән бигрәк тә дигән бит ул. Шуңа күрә ул уздырып җибәрәсең инде. Уздырып Уздырып җибәрәм дә, мин аны ишетмим дә андый әйберләрне. Теге ишетмим дип ишетелә ул барыбер, но мин жәллим андый кешене. Әгәр теге синең инстаграмыңа кереп, синең җырлавың ямьсез, син ошамыйсың, синең кәчтүмең кәчтүм түгел, үзең кеше түгел, сүзләрең юмор түгел, шушы да булды, нәрсә дип язып утыра икән, димәк, ул минем яраткан тамашачы бит инде. Мине кереп, минем нинди костюм кигәнне караган, Минем нәрсә сөйләгәнне тыңлап утырган бит инде ул. Минем нәрсә җырлаганны кызыксынган. И шуннан соң гына карап бетергәч кенә ошамаган боларга. Аларга тоже рәхмәт. Димәк, ул Рәхмәт дип әйтәсең. Рәхмәт, конечно, ул бит кереп миңа лайк куйган бит инде ул. Подписаться иткән Ә димәк. сәхнәдән шуны укысын килмиме? Илсөя Бәдретдинова Уфада 1000 кешелек залга укыды. Аңа берәү язган булган, килә күрмә, беркем килмәячәк сиңа дип. Шуны сәхнәдән шытырдатып укыды. Миңа ошый шундый әйбер. Әйе. Теге сәхнәдә уйнамый, Шул Әйе, укыйсым килмиме менә? Илсөя Бәдретдинова менә тоже без аның белән бик якын аралашабыз. Иң беренче концертларны башлаганда аның концертыннан башлап җибәрдем бит инде мин тоже. Бергә Әйе, эшләдегезме? бергә, бергә. Ул мине Илфак абый Илсөя апа диген инде. Илсөя апа, алайса Илсөя апа. Ну, Үпкәләргә мөмкин. әйе. Аның кебек чыгып укыйсың килмиме? Менә Аның кебек чыгып укыйсым Данил килми. Сабировның да шулай концерты алдыннан гына Әйтәм бит, миңа бит, килгәннәр. миңа бит язучы юк, миңа язмыйлар. Э, Теге язмасыннар да, кирәкми дә, начар әйбер, начар ул барыбер теге. Э, Начармы? Юк, начар начар бит инде, Начар яхшы инде, яхшы әйе. була барыбер. Э, Миңа алай язганнары юк, язмасыннар. Тәүбә, әстәгъфирулла, әйме. Әгәр язсалар, минем минем дә концертларда запискалар язалар. Кемнең туган көне, кемнең нәрсәдер әйткән, кемнеңдер тагы нәрсәдер булган. Мин аларның барысын да укыйм. Начар язсалар да укыйм, яхшы язсалар да укыйм, барысын да укыйм. Үзеңне начар язсалар. Үземне начар язсалар да укыйм. Нәрсәсе бар инде? Аннары нәрсә дип әйтәсең укып бетергәч? Көләргә могу, яри кызык итеп комментарий бирергә могу. Молодец. Бер нәрсә булды соң әле? Бер концертта бер хатын утыра инде алда. Татарстан Татарстанда концерт вакытында. Кирәк бит, беренче рәттә утыра. Беренче рәттә утыра. Бер бер ну юк, начар, яхшы ният белән утыра. Таза гына хатын. Әйе, таза гына, әйе, сары чәчле хатын. Туган көне булган ахыры подружкалары 5-6 килгәннәр. Беразына чиккәннәр инде. Баргандыр инде анысына. И концерт башланып китте, нормально. Ул инде кул чаба, ох, эй, ох, теге зажигай итеп, все. И мин, мин инде теге молодец дип инде әйтәм инде теге сөйләшәм, диалогка керәм бит концертта. И бу һәрбер ни җыр сал, теге мин сөйлим, җыр бетә дә, исәнләшәм, сөйләшәм, тагын нәрсәдер әйтәм. Җырның алдында ниндидер җыр җырласам да, барыбер башын аңлатып үтәм. Менә бу җырны шулай-шулай Фирзәр Мортазин язып бүләк итте. Бу җырны миңа ни өчен бирде ул? Чөнки менә шул тарих белән шулай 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 бәйләп аңа. Шуны сөйләгәндә һәрбер тамашачы тыңлап утыра бит. Нигә бу җырны җырлаганны һәрберсен аңлатам, шапкасы бар һәрбер җырның. И шунда һәрбер нидә бу миңа кычкан чыпчыгы җырла әле. Кычкан чыпчык, кычкан чыпчыгы җырлыйсыңмы? И мин теге ни, нормаль сөйләшәм. Әйтә, хәзер әз генә нитеп нитеп утырма әйтәм, хәзер кычыттырабыз, хәзер җырлыйбыз. Теге и уже ул теге мин диалог белән сөйләшкән саен Әйтәм бит, кешегә әз генә ни бирсәң, теге уже башыңа менә башлый. И ул миңа болай итеп билетын, "Эй, җырлыйсыңмы юкмы? Мин сиңа әйттем бит инде." Мин әйтәм, туктагыз инде, хәзер вакыты җитә, җырлыйм. Давай, мин алайса туалетка барып киләм. Әнекәем, шулай дидеме? И керде, ул кереп, инде халык көлә инде, мин барыбер юморга барырга тырышам инде бу әйберне. И кереп утырды. Давай, уже теге, как будто без аның белән бергә салган. Бу башына киткән инде моның. Мин шунда шаярып, үзем исерек булып, тоже кыланып, хәзер мин аны дип шаярып, теге ханымга шушы сүзне әйттем, әйме. Әйттем дә, и үзем Мин әйтәм, дурак. Күпме тамашачы каршында мин нәрсәгә шушы дип әйттем инде. Мин шушы ханым миңа сәгать буе теләсә нәрсә кычкырып утырды инде ул. Ул минем бары яраткан тамашачы бит инде. Ул мине яратып килгән. И мин анардан көлгән кыяфәт чыгардым, әйме. И мин үземә шундый анардан көлгән, миңа үземә неудобно булды. Әйтәм, бала әйтергә тиеш түгел идем бит инде мин. Ә исерек булырга тиеш түгел. Ә исерек булып әйтергә тиеш түгел идем бит. Үземне шунда кыйрып төштем, әллә ничек. Аннары әйтәм, керегез, азактан кердем, әйтәм, бер үк үпкәли күрмәгез, әйтәм, гафу итегез. Я, инде нормально, менә молодец, кыска чыпсыган җырладың, молодец дип кайтып киттем. Әйе, әйе. Ул чыннан да ихластан, ул бит инде гаепле түгел, аның подружкасының туган көне булганга. Талашканың юкмы тамашачы белән? Юк, беркайчан да юк. Менә шушындый бер ситуация булган, шунага нык үкендем и үземнең дөрес түгел икәнемне аңладым. Бүтән алай эшләмәскә. Бүтән алай эшләмәскә. Әйе. Бу артист бит инде ул син психолог булырга тиеш, сиңа анда нәрсә әйтергә мөмкиннәр. Һәрбер әйткәне белән талашып, сине паслайтырлар, һәр паслайтканга кычкырып паслайтып утырыйм инде. Алай булмый бит, алай булырга тиеш түгел. Ул бит инде наоборот, менә шушындый паслайтып утыра торган кешеләрне дә, начар сүз әйтүчеләрне дә бит инде сәхнә әз генә бер 30-40 елга кайтсак, тәрбияли торган урын бит инде. Ә Фирдүс Тимаев бер әйткән, Инстаграм аша ул, кемдер аны послать иткән, бик зур кеше эстрадада. Ул аны да послать иткән. Ну, мин шулай утырам ди. Ул аның теге тәртибе. Мин Фирдүс өчен җавап бирә алмыйм. Фирдүснең үзенең политикасы, үзенең юлы, үзенең юнәлеше, ул үзенчә дөрестер, минем үземнең дөреслегем. Әйе, мин шулай уйлыйм, әйе. Бәлки дөрес уйламыймдыр, но минем минем тәрбия, мин алай итә алмыйм. Мин әле шушылай әйткәнемә дә сразу Аллаһ Тәгалә өстән теге менә сразу башыңа биреп ала. Әйе, менә шушылай ул бит яшен кебек сразу менә әйттем дә шул сүзне и резко сразу әйтеп тә киттем. Яхшы сүз дә шулай килеп чыга, шаярулар да шулай. Менә сәхнәдә кайвакытта җыр арасында уйлап торам, менә бу сүзне, менә сүзне әйтәм концерт башланганчы. Ә концерт башланып китә, шундый кайвакытта фразалар, сүзләр әйтәм дә, опа, моны мин әйттем микән дип, менә сүз, ниндидер сүзләр алдыннан и шаккатам. Менә Аллаһ Тәгалә бирә бит ул ниләрне. Мин андый укымаган китапта ул хәтле мин теге китап укып йөри торган кеше түгел. Укымышлы нидән түгел мин. Теге зыялы гаиләдән түгел. Шундый фразалар әйтәм дә, о, Теге нифига дип тә куям ич. Аллаһ Тәгалә бирә бит инде. Шаяруны да, җитдине дә, импровизация дигән әйберне дә. Кайвакытта удачный моментта шаярып куясың, тамашачы да көлә, үзебезгә дә рәхәт. Теге шул импровизация. Аны бит мин әзерләп килгән әйбер түгел ул. Ул шул үз вакытында туган әйберләр. Үз вакытында туар өчен, опять-таки, Аллаһ Тәгалә тел ачкычы бирә. Ул бирмәсә, хоть әллә нәрсә эшлә, берни эшли алмыйсың. Нәрсәдән куркасың? Бу дөньяда дип әйтик. Рифат Зарипов. Бу дөньяда нәрсәдән куркам? Бу дөньяда Бу дөньяда менә шушы Аллаһ Тәгалә дин буенча әйтсәк, Аллаһ Тәгаләдән куркамдыр дип инде. Куркам да түгел. Аллаһ Тәгалә менә шушы юлларыбызны, шушы эшләгән малларыбызны югалтмыйча, гаиләбезне, әти-әниләрне, әти-әниләрне, туганнарны, якыннарны югалтудан менә шушылардан гына куркам. Амин. Югалтырга язмасын. Үземнең эшемне, әйе, шушы менә бит әле соңгы вакытта гел югалтулар күренеп тора менә. Хәмдүнә апа, менә шушы э, мэтрларыбызны, легендаларыбызны, зур шәхесләребезне менә алар барысы да менә аларсыз дөнья күңелсез бит. Алар бит тоже Аллаһ Тәгаләнең шундый итеп аларга шулай биргән. Мин менә әле бүген генә Фирзәр абый бер җыр җибәргән иде. Бүген яздырдык, бу җырны тыңлатырмын хәзер сиңа. Ә, шулаймыни бүген дә? Яңа җыр, әйе. Бу шулай ук шушындый теге әкрен җыр, мәгънәле җыр. Менә уйлап торам, мин әйтәм, кара әле, мин бит бер гап-гади авыл малае, гади гаиләдә туып, Менә шушындый зур шәхесләр белән, зур легендалар белән аралашып, сөйләшеп, аларның җырларын җырлап, Хәмдүнә апа белән дә без бик якынаеп беткән идек. Менә ул миңа теге сөяк дип кенә йөри. Сөяк, керә монда. Сөяк? Ябык булган. Ябык булган. Теге аның кушаматы шулайрак теге. Я чикерткә дидер. Чикерткә килә әле. Сөяк дип. Син теге күңелеңнән булса да нитмидер инде. Юк инде. Ул миңа сөяк дип әйтә. Я, я, я. Теге Шамил бар әйтмешли. Внутренне. Я, я, я. Хәмдүнә апаның сөяк диюенә дә ул миңа премия биргән шикелле. Хәмдүнә апа белән апаем давай дип шулай киңәшләр, ниләрен биреп, менә әйткәч, резко что же удар булган иде. Хәмдүнә апа белән. Түземле, сабыр кешеме син? Төрле вакыт була инде. Төрле вакыт. Нинди нинди менә э, ситуациядә әгәр нахальный дөрес түгел ялган икән сабырлык бетә сабырлыкны читкә куеп торам подожди-ка чыгып тор әле моннан хәзер мин әйткәч керерсең дип дөрес түгел әйберләр әйтәләр икән э, теге Хактан, хак түгел. Әйе, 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 әйе. Ошамый мин аны әйтәм инде. Бер мисал китер әле, халык көтә мисал. Китер Мисал, алсаң, э, мисал дип, әлбәттә, әлбәттә. Мисал дип, нинди мисал дип әйтим икән инде? Менә тамашачы сәхнә, ну сәхнә турында гына әйтик инде. Менә мин бер концертта да, үземнең концертта да бер тапкыр да фонограммага җырлаган юк. Мин потому что җырчы түгел. Мин фальшивить тә итеп җырлыйм. Чыгып та китәм кайвакыт, кычкырып та, сузып, артык сузып та бетерә алмаска могу. Алып та бетерә алмаска могу кайвакытта. Менә, ну ничек бар шулай җырлап чыгам мин аны барыбер концертны, әйме? Фонограмма җырлаган юк. Фонограммага җырлаган. Фонограмма плюска җырлаган юк. Фонограмма дип. Теге тавыш авызны былай әйтеп торганым юк. Ничек бар шулай җырлап чыгам. Дөрес сөйлисеңме син? Ә? Дөрес сөйлисеңме? Ант итеп әйтәм. Чөнки менә мин э, ни дип әйтүем түгел, Барс Медиа концертында мин катнаштым. Ага. Син бар идеңме анда? Эльвина белән җырладык. Юк, мин юк. Башта Барс Медиага мине чакырып, бу җырны яздырып алдылар. Мин теге гаепләп әйтмим. Әйе. Әгәр дә мин анда авызны гына ачып тормаган булсам, Эльвина миңа шундый бию куйды. Монда киләсең, монда китәсең, монда чәчәк Әйе. бирәсең. Әгәр дә мин җырлаган да булсам, мин җырлап үлә идем шунда. Әйе. Ярый авызны гына ачып тордым. Ну, ну син Молодцы. менә ничә елга бер чыккансың да. Әйе. Әгәр син көн саен әзер булып торсаң шунарга, миңа миңа да әйтәләр, сикереп, биеп, җырлап булмый инде, әкият сөйләп утырма инде, фонограммага җырлыйсың бит инде. Менә шушындый әйберләр кайвакытта язалар. Э, мин аптырап куям. Бу, опять-таки, көрәшчегә әйткән шикелле инде. Кыланып утырма инде, син бу чемпионны ничек бәрәсең инде? Бәрә алмыйсың инде син аны. Көн саен шуның белән шөгыльләнгән, ничек бәрми инде алар? Ул бит шуның өчен гел көне төне шуның белән җыр да шаяр. Тавыш бетмиме? Ничек бетсен? Баштан э, була, тавыш та бетә, утыра, ну, шуны әйтәм бит, сизелә ул концертта. Ул Э, менә без башлап җибәрәбез сентябрьдан и майга кадәр йөрибез бит инде. Башлаган вакытта бер 8-9 концерт баш нормальный бара, әле пока тавыш теге көр нормальный, но аннары көн саен бара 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 тавыш утыра башлый, ара башлый, әйме уже. Сөйләшә алмый, итә алмый. Но аннан соң шуны үтеп, тыныч кына, әкрен генә шул көндезләрен сөйләшмичә, кычкырмыйча йөреп, өйрәтәсең, өйрәтәсең дә, связкалар өйрәнә. Ул бит опять-таки заниматься иткән шикелле менә спортта. Сразу мендең дә турникта бит сразу 20 минут тартыла алмыйсың. Ә көндә тартылып, көндә заниматься итеп торасың икән шуның белән. И шалт бер елдан соң, бер ике айдан соң син мендең дә 20 тартылдың, мендең дә 25 тартылдың, 26 тартылдың, 30-ны спокойно. Тавышын да шулай көн саен тренировать итеп торырга кирәк. Көн саен тренировать итеп торасың икән, сөйләгәндә дә утырмый тавышың, сикергәндә дә утырмый. Шуның өчен бит укыталар эстрадада, сәхнә теле, актерский мастерстволар бар бит. Скакалка белән сикереп, скакалка белән сикереп җырлыйсың, скакалка белән сөйлисең, шигырьләр. Җәй көне эссе һавада мин суда кыйнам йөзәм, ә дигән ни килми, одышка килми. Әйе, әйе, әйе. Синдә бармы ул? Бар. Әле дә эшлисеңме син аны? Әле дә эшлим. Скакалка белән. Скакалка белән хәзер эшләгән юк. Хәзер мин концертларда бит үземнең концертта минем скакалка 10 көн концерт куйсам, сикерә-сикерә, биеп-биеп җырлыйсың. Җырлап буламы? Була инде ничек инде? Килми бит. Молодец. Ну, концертның ахырына әгәр гел шундый быстрый ритмный җырлар кала икән, уже теге соңгы бүлегеңнең 6-7 җыр куйдың икән, уже 6-нчы, 7-нчесенә итәргә. Но мин бит яшермим, мин аны концертта да хәл бетә икән. Хух, дип барып әз генә утырып та торырга могу, аны тамашачы аңлый. Зато мин ничек башлай? Фонограммага җырлаган җырның аның бит энергетиканы передавать итеп булмый, биреп булмый. Анда бит язылган да уже, аны ни сикереп булмый, ни басып торып булмый инде. Бу минем фикер. Мин теге алай җырлаган кешеләрне гаеп тә итмим. Менә мин акыллы дип тә мактанып утырмыйм. Мин шулай дип тә анардан түгел. Просто ничек бар. Менә шушы Җырлыйсың да килми фонограммага бит. Бер-ике җырны булса да. Ә нишләп? Нигә кирәк соң? Юкмы? Юк, конечно. Сиңа инде. Миңа инде түгел. Дуслар, фонограммага җырлыйм, тыңлап карагыз әле. Шуны бер эшләп карагыз, аны, аны, аны тамашачы 100% белеп тора, концертка килгән тамашачылар. Теге хәзер беркемне дә алдап булмый. Ул бит сразу сизелә, чиста синең, чип-чиста. Радиодан да шулай тыңлап йөриләр, э, телевизордан да, и дискодан да, флешкадан да шундый ук, шундый ук даже бернинди дыханиең дә алмыйча тыңлап шулай чиста яздырылганны концертта да чип-чиста була алмый ул берничек тә. Анда синең дөрес итеп башлап та җибәрмәскә мөмкинсең, кайсыдыр иеңне сузып торырга мөмкин, итеп куярга мөмкинсең, ул бит инде билгеле әйберләр. Усаллык, көнчелек бармы синдә? Усаллык, көнчелек я, көнчелек. Юкмы? Юк. Аллага шөкер. Кирәкми дә, булмас. Булмады дамы? Булмады да, булмый да. Сиңа ничә яшь? 32 дим бит. Ә, 32. Ә, Киләсе пәйгамбәр яшенә җитәсең. Әйе, киләсе Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Әйе, әйе, әйе. Алла бирсә. Көнчелек булмады, ә усаллык. Усаллык микән ул? Усаллык түгелдер ул. Нәрсә ул? Безнең әтинең бабасы безнең авылда Гыйлметдин бабай. Әйе. 40 ел мәчет манараларын кискән вакытта, шул заманнарда инде, мулла булып торган авылда. Гыйлметдин бабай? Гыйлметдин бабай. Әтинең әтинең бабасы була ул. Минем пра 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 китә инде. Менә ул Мулла булып торган. Мулла булып торган. Генетика. Әйе. Син бит Аллаһы Тәгалә дип сөйлисең. Әйе. Менә әби бабаларның догалары инде, мин шулайдыр дип уйлыйм. Генетика каннан килә. Шулайдыр, әйе. Шулайдыр, наверное. Мулла булып торган, аннары 40 елда нишләткәннәр? Юк, 40 ел түгел, 40 ел мулла булып торган. Авылда 40 ел динне тоткан иде. Ул Бу ничәнче еллар? 1800? Әйе, 1800 төгәл хәтерләмим инде хәзер. 1800 ничәнче еллардан инде, әйе, ахырлары, 900-нең башлары инде, 1900-нең башлары. Ул сез яшәгән авылда торган. Әйе, без яшәгән авылда, әйе, без яшәгән авылда. Оренбург өлкәсе. Әйе. Субханалла. Ул тумышы белән үзе Самара өлкәсе Камышлы районыннан туган булган. Без күрше районнар. Безнең тауның төшәсең дә 3 километр Самара өлкәсе, 20 километрдан Башкортстан, 40 километрдан Татарстан. Без чиктәш граница безнең. Аллаһы Тәгалә насыйп итсә бер кайтып килербез әле. Давай. Анда инде бармаклар да куелган булыр. Алла бирсә, Алла Минем бирсә. өметем сүнми. Ни? Менә шул бабай, бабай шундый булган. Әйе. Усал? Әйтә, усал түгел. Теге җүләр үзен мактар ди. Әти әйтә, бабай да шундый ди, гайрәтле ди теге. Анардан ул беркайчан да кычкырып әйтмидер иде. Но аның ди теге просто карап кына куя, аның нәрсә әйтергә теләгәнен уже аңлыйдыр юк без ди. Ул Тукай китапларын бик күп укыйдыр иде ди. Гел аның гел ниләр өелеп торадыр иде дип, кат-кат укый. Без менсәк тә теге Тукайның китапларын, шигырьләрен укырга өйрәтә, менә шуны укыгыз. Коръән китапларыннан да бик күп инде, ну, мулла булгач инде. Менә ул төп беркайчан да теге кычкырып эндәшә торган түгел. Тыныч кына, салмак кына, матур гына аңлатып, сөйләп, аңламаганга ана Тукай шигырьләрен укый торып пока. Син дә шуңа охшаган инде. Шулай дигән булалар, белмим. Аларга ошамаган, аның өчен бу әти-әнинең генә сүзе бит. Мин ул Гыйльметдин бабайны күрмәгән. Ә мулла булырга киләчәктә ниең юкмы? Әгәр һаман концертлар ачылмаса, бер Раббым үзе белә. Бер көлдерәсең син, малай. Күпме артист мулла булды? Я чем хуже, диярсең. Артист мулла булдымыни? Юкмы? Ә? Кайсы артист мулла булды, юкмы? Шаяртасыңмы син? Артистлар мулла гына түгел бит инде. Аңламыйча утырасың диге. Әйе. Аңламыйча утырасың. Кичә Инстаграмны карадым. Бик күп менә берәү язган, ике. Инстаграмда берәү язган. Түгелме, дуслар? Сине уздырган кеше юк әле дигән, чыннан да сине уздырган кеше юкмы? Бар, ничек юк, мине уздырган кеше булмасын. Менә шулай дип язган бит. Ну, кем язган саңа? Аны мин карап тормадым инде. Ну, менә кем язса да, рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Шулай. Кичә җырыннан соң. Әй, рәхмәт. Сине уздырган кеше юк әле дигән. Рәхмәт. Һәркемнең узу, узмау планкасы төрле кешенең төрлечә бит инде. Менә бар мине яраткан кешеләр. Бар бүтән артистны яраткан кешеләр. Бар ул артистны күрә алмаган, мине күрә алмаган башка артистны яраткан кешеләр бар. Алар өчен алар әйбәт, кем өчендер кем әйбәт. Менә минем өчен минем өчен бүтән кеше әйбәт, теге менә аны узмаган шикелле. Ул рәхмәт алай язганнарына, конечно. Мин алай дип санамыйм. Һәркемнең үз үз юнәлеше, үз юлы, үз җыры, үз моңы. Үз сүзе. Менә если анда бер ханым язган икән, ул ханым өчен шулай инде, рәхмәт. Ә икенчесе язган. Мин бөтен кеше, бөтен теге 100% кеше дә теге Рифат әле беркем дә уза алмый дип, андай бер була алмый берничек тә. Икенчесе язган Инстаграмда, гадилеген, эчкерсезлеген йөзеңә чыккан дигән. Син чыннан да гади эчкерсезме? Әллә кайвакыт инде бу образмы? Эчкерсез булып кыланып йөрисеңме, дип әйтәсең. Кылану түгел, образ да була бит инде менә. Кайвакыт бит инде без әйтәләр бит, дөньяда һәрбер рольдә уйныйбыз. Әй, әй, театр, әй, тормыш театр. Әй, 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 әй. Эчкерсезме дип. Мин ничек бар шундый инде. Мин менә студент вакыттан килгәндә үк шундый идем, укырга килгәндә. Нәкъ шундый. Просто мин тагы да ничек дип әйтим икән, теге забитый юк дисәм инде, бөтенләй үзеңне бетерү була инде ул. Артык тыйнаграк та идем, менә, хәтта мин дәшмичә утыра идем. Беренче курсларда укыганда мин керәм, мине бөтен артистлар укыта. Мин шаккатып аларның сөйләгән, менә, алар дәрес аңлатып утыра, мин карап утыра идем, мин бу артистны телевизорда күргән бар бит. Ух ты, бу шулай киенгән икән, бу шулай әйткән икән. Моның бит интервьюсын укыган идем мин, моның ниен караган идем. Ул нәрсә сөйли, мин аны тыңлаймын да, мин изучать итеп утырам. Весь план карап, ботинкасы шундый кигән. Ага, шулай икән, болай икән. Бер ел в шоковый состояниедә. Салават абыйны күрү, Рим Ибрагимовны, Илсур Сафиннарны, Шәмси абыйларны, килә Ирек Бахмановлар безгә театрны йөртергә, Шәүкәт абыйлар киләләр. Бу бит инде легендалар вообще. Театрның ниләре. Мин, алар сөйлиләр анда мәзәкләре, нәрсәләрдер теге. Алар инде уже теге Обычный бер килә дә студентлар белән очрашып, үзләренең нәрсәләрен уздыралар да, теге нинди класс, спецклассларын. Ә минем өчен ул спецкласс чыннан да спецкласс кебек. Мин аны теге мөкибән китеп карап утырадыр идем. Аннары аларның сөйләгәннәрен монда гына яздырып барадыр идем дә, аннары кайткач тыңлап утырам, менә шулай инде сөйләделәр алар, боларны сөйләделәр дип. Менә шундый дәшмичә тын гына. Студентлар, группадашлар арасында да мин скромный гына беренче курслар дип әйтәм. Аннары мине Илфак абый ачты. Шулай сөйләшергә, аралашырга Шәмси абый ачты. Теге скованность нәрсәне бетерергә, шушылай артист буласың килсә. Скованность бар, иә. Бар, бар, бар. Бар, иә. Нинди ысулны кулланды Илфак? Илфак абыйның ысулы безнең өчен авылдан килгәндә минем өчен түрә-түрә инде ул. Ул все, аларга мәңге барып җитмәслек кеше. Начальник. Начальник. Акчалы кеше тоже зур кеше. Гади кеше генә гади кеше как будто. Шундый уй, психология, теге авылда үстерәләр, кая үреләсең инде, син колхоз малае. Менә әти-әниләр, эй, безнең акча белән кая барыбыз инде, эй, артист була алырсың микән, эй, белмим инде. Менә шулай бит инде, юклык. И шушындый ни белән тарсынып килгән бала инде. Эй, чыннан да миннән булырмы инде, белмим инде. Эй, теге авызың ачсаң үпкә күренә дигән шикелле. Түбәнрәк хис. Әй, түбәнрәк, түбәнрәк, түбән, түбәнрәк, әй, түбәнрәк. Җырчы. И Илфак абый шуларны аңлата, балам. Ул да шундый ук кеше, просто акчасы гына бар. Теге ул җитәкче булып утыргач та аның акылы бар дигән сүз түгел. Аның абыйсы бар, я тегесе бардыр, я бусы бар. Гап-гади фикерең булсын, сүзең булсын. Син дә шундый ук кеше, син даже лучшедыр да әле бәлки дип. Менә шундый әйбердән Илфак абыйга авыр туфрак җиңел булсын. Ул мин анарга һәрвакытта рәхмәтлемен. Ул безне, мине Минем абыйларга да шулай киңәшләр биреп, безнең гаиләгә шундый киңәшләр биреп. Э, ул мине баткак э, юлда барган гади авыл малаен менә болай иттереп пычракларны, өстәге булган ниләрне кырып төшереп, асфальт юлга бастырып куйган кешеләрнең берсе ул миңа. Аның фикерләре ярдәм иттеме? Ул бит Илфак тракторчы белән тракторчы телендә сөйләшә беләдер. Әйе, әйе, җитәкче. Депутат белән депутат телендә. Әйе. Ул бит күп кешегә бирелми. Менә бала белән авылдан килгән бала белән авыл баласы кебек итеп сөйләшә белә. Әйе. Иң беренче гастрольгә алып чыгып киттеләр мине Кыек Шәүлә дигән концерт белән бардык Теләче районына. Э, анда Данир, Данир бездә бер курс алдарак укыган, Әбри, алар инде тоже монда созвездиеларда катнашып, нитеп, теге берсен-берсе беләләр инде, алар инде уже полуфабрикатлар уже, все, артистлар. Ә мине беренче теге испытательный срок белән шикелле Теләчегә киттек. Зөлфия Минехаҗева ның ире Мөхтәр абый, аның машинасы рульдә, менә Зөлфия апа, Илсия апа, Илсия Бәдретдиновның да чыгып кына килә торган вакытлары, Илфак абый. Уртага мине утырттылар, газельдә урын калмады. Мин уртага кереп утырдым, болай утырам, кысылып, болай барам. Илфак абый теге авылдан килгән әле сентябрьдә укырга кердек, октябрьнең 17-сендә гастрольгә чыгып киттек. Утырып барам, Илфак абый, кайсы яктан соң син ди. Ә син кайдан соң ди? Мин Бакайдан дим. Юк. Бакай, нәрсәсе ул Бакай ди. Теге мин бит инде Бакай, мин Бакайны беләм. Ничек инде Бакайны белмисең дигән шикелле теге настоящий мухи инде. Бакай кайда соң ул ди. Мин әйтәм Северный районда. Юк, Северный районда аңлыйм. Ул районыгыз кая соң сезнең? Әйт, Оренбург. Шулай диген, областьны әйтеп сөйлә дип. Шуннан хәтта нормальный итеп теге үзеңнең каян икәнеңне дә аңлата белмәй. Аннан шулай сөйләшеп китте. Атаң кем, анаң кем, нинди хыяллар, каян килдең, ничек? И шунда шулай сөйләшә башладым, шулай шулай. Илфак абый мәрхүм гел әйтәдер, ул бит теге каян дигәч дә Бакайдан дип әйткән иде теге үзен. Казан халкы өчен мин Бакай. Әй, әй, Бакай. Бакай не, Бакай не, какая разница. Син менә бая уйладым, син бит популяр җырчылар, популяр син инде бүген. Халык Кит әле. Әй, халык җыясың. Бар шундый җырчылар, сигез генә кеше килергә дә мөмкин. Кем икәнен әйтмибез. Беләбез. Ул бит инде Алла сакласын. Популяр булуның күп серләре бар. Шуның берсен менә үзеңнекен әйт әле, берсен. Белмим, бер серен дә белмим. Менә бу сорауга мин, мин, мин аны гел уйлап йөрим. Менә шул сорауны сорасалар, нәрсә дип әйтергә дә белмим. Аның сере тамашачы менә шушылай ничек бар шулай кабул иткәндер инде. Аны теләп популяр булып булмый, теләмичә, теләп э, җырдан хит ясап булмый. Менә аны тамашачы үзе халык сайлап аладыр дим мин. Менә артистны да, мине дә Аллаһ Тәгаләнең бүләге инде беренчедән. Аллаһ Тәгалә биргән э, шулай яраткан беренчесе. Дөрес әйтәсең. Э, икенчесе тамашачы яратуы. Әгәр син нинди генә әйбәт булырга тырышсаң да, матур булырга тырышсаң да, юк мин әйбәт бит, менә мине яратыгыз әле, алай булмый ул. Нинди генә тавышың булса да. Нинди генә тавышың булса да, нинди генә телең оста булса да, әгәр синең эчеңдә салкынлык бар икән, халыкка син тамашачыга үзең дә чыннан да аларны яратмыйсың икән, теге алар мине яратсын дип кенә йөрисең икән, үзеңне зурга үзеңне зурга куеп, алар Андый җырчыларыбыз бар бит. Бардыр, белмим. Тавышлары гөрләп чыга, үзләрен зурга куялар. Менә мин аны Хәмдүнә дә яратмыйдыр андый җырчыларны. Шулай. Хәмдүнә апа әйтәдер. Шулай, шулай. Алай булмый ул ди. Әйе, әйе. Бар. Ул бит менә Марк, Марк, Марк Бернстан беләсеңме? Әйе. Аларның бит тавышлары булмаган. Алар йөрәк белән җырлаган. Әйе, әйе. Йөрәк. Шулай, шулай. Көчле тавыш юк. Һәм шул сорауны да бирим инде, исламның хәле ничек? Бу турыда инде безнең бәхәсләр дә булды, әйе. Әйе, дин, дин турында сорыйсың, или Хәзерге вакытта ислам Аллага шөкер. Ну, молодец, егет син. Исламның малай улыңның хәле ничек, ничә яшьтә ул, ничегрәк? Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. 5 яшь тулды. Менә күптән түгел 26 августта юбилейны уздырдык. Беренче кечкенә юбилей. Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Э, садикка әле мин э, без аның белән таныштык бит әле быел гына. Гастрольләр булмагач, мартта кайттык та, баштан бер 15 көн читләшеп, ул мине күргәне дә юк юньләп. Мин кайтам, ул йоклаган була, төнге сәгать 2-дә 3-тә кайтам. Ул садикка китә, мин йоклап калган булам. Аннары бер-беребезне күрешмибез дә. Күрешсәк тә шул бер-ике көн ял була, ул вакытта китә кафеда иде. Ул миңа якын да килми. Улым, кил, кил монда дим, ул теге әнисенә бара теге. Э, менә хәзер мартта кайткач бер 15 көн ике атна читләшеп йөрде, аннары уйный-уйный сөйләшеп, аралашып якынайдык, таныштык. Минем һәм минем белән төзелешләргә йөри, бергә барабыз, бергә кайтабыз, әйдә тегеләй, әйдә болай. Хәзер все уже әти дип кабул итеп, аңлап. Әти булу авырмы ул? Ул бит баланы тәрбияләргә дә кирәк. Әле күп кеше бала таба, мин куркам, аны бит үстерәсе бар әле, кеше итәсе. Әй, менә минем ансы бар инде. Кеше булырга тиеш. Чын кеше. Бу Ансын опять-таки Аллаһ Тәгалә моны тәрбия дип менә тегеләй ит, болай ит дип булмый. Юк, алай димим инде мин, гомумән. Менә мин иң курккан әйбер менә безнең өйдә гел татарча сөйләшәбез, әйме? Садикта татар садигы. Ну, барыбер менә шушы телефон, телевизорлар барыбер русчага кереп китеп бара инде менә барыбер. Хоть Ну, русча да белергә тиеш инде ансы. Белә, но русча да белә. Татар садигы бармыни ул? Казанда. Татар садигы дип йөртәбез инде. Татар татар группасы. Рус садигы ул, татар группасында без. Барыбер русча күбрәк кыстырмакчы була әле. Менә шул. Болай Аллага шөкер. Әлләр әйбәт. Сезнең белән сөйләшеп утыру үзе рәхәт. Әйе, мен синең белән субханалла шулай булсын. Шулаймы? Менә минем подписчикларыма рәхәт микән? Нәрсә сөйләшеп утыралар, сез тыңлап утырасыздыр инде. Җырлап алмыйсыңмы? Җырлап, җырлатыргамы? Әйе. Җырлатырга телиләр. Ә җырламыйча гына алсам ярамыймы? Синең җырлаганың бармы менә шулай? Менә күз алдыңа китер, хә бу табын ди. Эй, менә иң яраткан әйбер табында җырлау. Юк инде, әйдә җырлауны болай итәбез. Концертлар була октябрьдә килерсез, яме? Җырлашып утырырбыз рәхәтләнеп, иркенләп. Ул менә иң э, күңелгә ошамаган әйбер теге сөйләшеп утырганда. Син бит мәзәкче, бер мәзәк сөйлә әле. Юк, резко булган әйбереңдә ул үзеннән үзеннән үзе булганда гына кызык була. Ә сөйлә дигән мәзәк мәзәк булмый, җырла дигән җыр. Хоть Инстаграмга, хоть Инстаграмга. Иң Инстаграм. Бүтән әйбер нитик әле, ярым алырбыз. Менә Инстаграмга кызык сораулар. Ачуланмагыз, конечно. Ул алай булмый, ул чын күңелдән булмый ул алай. Үземә яздырып алам. Син дә яздырып аласың, соңыннан сөйләп утырам. Рәхмәт, рәхмәт. Менә бу җырны син ничек эләктердең? Шундый сораулар бирергә җөрьәт итәм инде. Менә бу рәнҗетмәгез дигән җыр. Ничек эләктердең син аны? Эләктердем дип. Әйбәт җыр бит ул. Ничек Килеп төште кулыңа. Миңа авторлар җырлар җибәрәләр инде. Без барсы белән дә теге аралашып торабыз, сөйләшеп торабыз. Без Айдар абый белән бик якын дуслар, Фирзәр абый, Альфред абый. Альфред абый иң беренче мине, иң беренче Кодалар кодачалар дигән җыр белән чыгарып, авыл малайлары, аның бик күп инде җырлары. Альфред абый бер урамына бардыңмы син? Әйе, әйе. Минем элек күрше иде ул, мин аны күчеп киттем. Альфред абый башлап җибәргән. Риваль Хисмәтуллин, Илдар Ногманов. Менә соңгы быел Гүзәлия белән иҗат итә башладык җырлар. Беренче тапкыр гына. Беренче тапкыр, әйе. Менә Гүзәлиянең иң беренче җыры шушы, беренче. Былтыр, былтыр бирде, әйе. Былтыр шушы җырны. Ул миңа җырлар җибәргәләде, дәртле җырлар да. Менә бу җырны беренче нотасыннан ук мин тыңладым, дидем, все, точно. Бу матур, мәгънәле җыр, бу булырга тиеш. И ул бит бөтен матур миттаклар да бар, барсы да теге миңа ятмый икән, димәк ул башка артистка туры килгән. Менә бусы миңа ошады һәм мин аны үзем бик теләп башкарам да. Тамашачы да бик җылы кабул итте бу җырны. Күпмегә төште? Бәясе буенчамы? Әйе. Ризат әйткән иде, бер җыр 50 мең дип, менә акчалата чыккан. Э, шулайдыр инде Ризатларның. Ай саен бер җыр кирәк 50 мең дип. Мин хәтерләмим, точно теге алдап әйтмим, аранжировкалары, эшләтүләре белән бергә. Анда бит Марат Мухин. Марат Мухин, э. Популяр аранжировщик. Бер 40 меңнәрдер бәлки 40. 40 мең? 40 меңнәр әйе шулай чыккан. Менә гади кешеләр өчен бу зур акча кебек тоела, чөнки 8 мең Гади кеше юк, безнең өчен дә шулай, без дә гади кеше. 8 мең пенсия алган Ә, ну, а... Ханым янына кайтам мин. Әй, әй. Рыбный Түбән Ырга, Наилә янына. Ага. Кунакка. 8 мең пенсия ала ул. 12 мең ала малае, ансы эпилепсия белән авырый. Газга, утка, Әй, 20 мең зур акча инде алар өчен. Ә бу син җырга 40 мең бирәсең. Син аны каян табасың? Каян табасың ди? Менә хәзер бу ни вакытында дип әйтик әле. Ул бит әле бер җырга гына, ул бер җырга. Бер җырга, әйе. Программа 400 мең булды. Костюмнар, утлар, автобуслар. Ну, шуның өчен эшлибез бит инде. Баштан бит инде теге беркем дә акча белән дә тумый, акчасыз да тумый. Акча белән дә туучылар бардыр инде. Акча белән туучылар бар. Акча белән туучылар бардыр инде. Безнең андый ни дә түгел, Аллаһ Тәгалә биреп тора. Без бит инде хә быел гына башлаган кеше түгел, концертларны хә быел 8 сезонны башларга исәп, Алла теләсә. Теге эшләп торгач, эшләгәч акча була бит инде, концертлар куябыз, үзең әйтәсең, популяр дисең, популяр булгач, димәк, тамашачы килә, тамашачы бит бушка килми, билет алып килә. Аның барыбер группасына түләгәннән соң, тегеннән, тегеннән түләгәннән соң, барыбер акча кала, калмый түгел, акча эшләнә. Шул эшләгән акчаның барыбер оборотта йөри торган акчалар бар. Менә елда инде бер миллион ярым акча кала ул җырларга, костюмнарга, утларга, тегесенә, монсына дигән запас акча тора инде ул барыбер. Шуннан алына, ул шунда керә дә, бер заман бөтенләй акчасыз да каласың. Эшли, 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 эшли бер 3-4 ай, ноябрь, декабрь, январьларны, сентябрьларны. Шуннан тагын акчасы килеп керә инде. Тагын акча булды дип уйлыйсың да, тагын программа эшләргә килеп җитә, тагын китә. Ну, Аллага шөкер, мин зарланып утырмыйм. Менә бу 40 мең жалко түгелме? Түгел. Ничек инде жалко булсын? Бирәсең җырга 40 мең. Бит инде бу теге Юк, юк. Кечкенә акча түгел бит. Юк. Ул бит чыгарып бирми, мин дә чыгарып бирмим. Мин ул 40 меңне үземә болай эшләм. Бу шулай ук э, теге беренчедән сәнгать итеп карасак, икенче ягы бит инде акча эшлибез икән, димәк, акча эшләгән эш минем эшем, минем хезмәтем, э, бәлки бизнесым да шушыдыр. Үзеңә үзең акча жәлләп бит инде моны нишлисең инде? Бу бит инде булмый. Әгәр шушыларга тыкмасаң, җыр алмасаң, клип төшертмәсәң, э, утлар алмасаң, сәхнәне матурламасаң, йөрергә автобус алмасаң, популярностьң да шуның белән бетә инде, сиңа кем килсен инде. Менә мин баянга гына җырлыйм әле, әйтмә син авыр сүзләрне, чәчкәләр нигә кирәге бар, мин акча юк, җырлар алып тормадым дисәң. Алар ул җырлар да начар җырлар түгел, но Әйе. үзеңнең сүзең, үзеңнең җырың булырга тиеш бит әле. Һәм инде шундый сораулар да бирим әле. Бир әле, нинди сораулар бирәсең? Моны кичә мин Инстаграмда дип әйтим безнең әйткәч, безнең тамашачы җибәрде. Ага. Өйләнгәнче кем белән йөрде икән? Ул кыз исәнме? Нәзилә белән йөрдем. Нәзилә? Исән Нәзилә, Закшырлакта эшли бит. Өйләнгәнчеме? Әйе. Моны Нәзилә язган име әллә? Нәзилә белән йөрдең? Әйе. Дөресме? Кыз белән егет булып инде. Менә ансын Нәзиләдән сорарга кирәк. Кыз белән егет булып йөрдек микән или егет белән кыз? Мәхәббәт булдымы арада? Любовь, любовь похожая на сон. Без инде алай озын озак түгел бугай инде. Ничек таныштың син Нәзилә белән? Нәзилә белән Нәзилә белән ничек таныштык икән? Нәзилә шул журналист буларак интервью алып танышкан. Нәзилә генә түгел инде, бик күп кызлар белән очрашып йөрдем инде мин. Теге очрашып дип теге башны югалтып, онытып, все дип андый бер түгел, аралашып, сөйләшеп, көлешеп, озата кайткан. Озата кайтып. Теге кызыңны озата кайтасың инде. Әйе. Шундый кыз Нәзилә булдымы? Әйе. Нәзилә булды. Өйлән, өйләнгән. Тукта, юк, юк. Өйләнгәнче хәтлек соңгысы Нәзилә булды. Күп булдымы кызлар? Хатын карамый микән эфирны? Тукта әле. Әйе, хатын карамыймы? Юк, кызлар күп булмады, бик күп кызлар белән йөрмәдем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 түгел, бер өч кыздыр инде. Өч кыз белән аралашканбыздыр. Өч кыз. Әйе. Берсе Нәзилә, тагын? И тагын икәү әйе. Исемнәрен әйтә алмыйсың? Исемнәрен юк, оныттым. Оныттыңмы? Хатын көнләмиме менә болар сөйләп утырган? Юк, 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 юк. Андый бер юкмы? Юк. Ну, көнләшү бардыр, көнләшмәсәң бит инде уже безразличный буласың. Мин дә көнләшәм, ул да көнләшәдер. Ну, ул да мин дә сәбәп бирмибез, без тугры булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып яшәргә тырышабыз. Әле 6 ел, 6 ел, 6 ел бергә яшибез. Менә Алла бирсә, 26 сентябрьдә әнинең туган көне көнне өйләнештек без. Котларга онытмагыз. Бүләкләр круглый год кабул ителә. 26 сентябрь. Элек Хәерче идеңме? Шундый сорау бирәм инде. Бу хәерче зур ни итеп әйтелә инде теге. Үләме хәерче? Ничек ничек аңламадым. Элек хәерче идеңме син? Юк, хәерче түгел. Хәерче ничек буласың? Хәерче. Кем өчен соң? Кем өчен ул менә? Менә хәзерге ни белән чагыштырганда, хәзер 40 меңгә җыр сатып аласың. Юк, хәерче түгел. Бәлки ниндидер бер миллионер, миллиардер белән чагыштырсак, Бәлки хәерчедер, миллионер белән чагыштырганда хәерче. Ашар, эчәргә бар иде. Әти-әни ашатып тора, киендереп тора, киемнәргә бар, торырга урын бар, бөтен әйбер бар, исәнлек бар, сәламәтлек бар, туганнар бар. Нинди хәерче буласың? Бөтенесе бар. Барсы да бар, хәзер дә бар, Аллага шөкер. Мин акча байлыгын байлык дип алай теге, о, все. Он түгел, күңел байлыгы. Тамашачы, күпме тамашачы бар. Кайсы гына татар яшәгән, татар-башкорт яшәгән җиргә барсаң, зал тулып тамашачы килә. Бу байлык түгелмени? Ислам бар, улым бар, Хатыным бар яраткан. Әти-әнием исән сау, әби-бабам исән сау. Барсы да байлык. Абыйларым, гаиләм барсы да менә иң зур байлыклар шушылар. Акча бүген бар, менә хәм 6 ай концерт юк. Акчасыз не хәерләнеп калам менә инде. Акча булмаса. Мин аны санамыйм алай дип. Бәлки дөрес тә уйлыйм. Бу теге мин теге ярарга тырышып, ялакайланып, менә әйе, акча кирәк, яшәгәндә акчасы да кирәк. Сүздә акчасыз яшәп булмый. Акча теге ничек дип әйтәләр, средство теге зап, как заправка ул булырга тиеш теге. Заправить торырга тиеш малай берле. Но аны табыну юк инде. Акчага табынучылар бар бит. Юк, юк, юк. Моны тамашачы бирә бу сорауларны. Хәзер байгач, Дусларың арттымы? Нәрсә диләр? Риша, Ришат язган, элек алкаш түгел идеңме дип сора инде тагын. Ришат кем ул? Ришат Төхвәтуллин язган. Элек алкаш? Сиңа әйткән, элек алкаш түгел идеңме дип э, сора инде тагын. Ой, Ришат, я же тебя уважаю. Юлда син уважает инде. Әйе, элек алкаш түгел идеңме дип сорыймы, синнәнме? Шаярып язган инде. Әйе, әйе. Әйе, мин дә шаярып әйтәм инде. Ришат ул минем иң якын дустым. Ришат Төхвәтуллин. Ә мин? Син дә иң якын дустым. Әт, Ришат, кара инде. Башта мине мактап утырды, хәзер сине мактый. Син иң шәп җырчы, шәп җырчылар сез. Моны тамашачы яза, хәзер баегач дусларың арттымы? Син бит инде бар баедың. Нәрсә белән баедың? Син кайсы һаман акча турында сүз бара. Син хәзер иң төп Менә бүгенге көндә дусларың арттымы баегач? Дуслар, минем дуслар шулар калды. Шушы Казанда укыганда, яшәгәндә нинди дуслар бар, шул дуслар. Калды. Калды. Ну, һәрбер районга барсам, дус, дус Дус дип ул таныштыр инде лучше. Дус, дус бит инде ул. Юк, дус була, дус, дус булмый инде, дус булмый. Дус ул берәү була, булса әле. Ну, таныш иптәшләрең. Таныш иптәшләр, Аллага шөкер, күп. Арттым алар, син байгач инде. О, Рифат, мин син хәтерлисеңме, без синең белән киләләр сиңа, чөнки син танылдың бит инде, баедың, мәсәлән. Популяр. Танып, исәнләшү, сөйләшүчеләр бар, андый теге, теге, юк, теге, дус дип. Танышлар барсы белән дә ничек аралаштык, шулай аралашабыз. Миндә дә андый ни юк, теге, Аларда да андый тегене юк. О, Рифат димиләр, мин дә о дип йөрмим, мин дә алай, алай кирәкми дә. Беркемгә табынырга да кирәк түгел, Аллаһ Тәгаләгә табынырга кирәк. Шул. Һәм э, тамашачының тагын бер соравы, туганнарың акча сорап килгәннәре бармы? Туганнарыңның. Туганнар бик күп бит инде ул. Абыеңнар гына түгел, дип уйлыйм инде. Абыеңнар белән бергә эшлисең инде. Беркемнең дә алай акча сорап килгәне юк. Безнең туганнар барысы да акчалы. Юк, синең ике абыең бергә эшлисез. Тагын бит әле туганнар була теге. Двоюродный, троюродный. Двоюродный, троюродный, аннары Юк инде, чыбык эше дип әйтик. Барсының да үзләренең эшләре бар, үзләренә җитәрлек эшлиләр. Үзләренекен бирмиләр, кешедән сорамыйлар. Шул, барсы да җитәрлек. Һәм бая килгәч тә сөйли башладың, мин аны язып куйдым. Концертта нәрсә минус хәзер бу дөньяда? Син аны беренче тапкыр сөйләдең, мин шаккатып тыңладым. Бу сорауны бирергә кирәк сиңа дип уйладым. Чөнки син генә шушы әйберне ачтың. Теге төшереп утыралар дидең. Хәтерлисеңме? Ә, ә. Миңа гына сөйләдең син аны бая. Ну, ну, сөйләдем сиңа, хәтерләмим дә. Концертта төшереп утыралар, син әйтәсең икән, төшереп утырмагыз инде, мине карагыз дип, теге. Алар төшереп утыралар. Ул тамашачыда минем үзем, мин аны үземнән аңладым. Чыннан да менә э, концертка барып, концертның эчтәлеген, мәгънәсен аңламыйсың. Кайвакытта кереп китәбез телефонга да, менә безнең концертта да шулай теге чүртеп нитеп утыралар. Да, аның теге впечатлять дип калдырасы киләдер инде концертта булганы, теге бит инде интернет заманасы. Ну, шуның белән отвлекаться итеп, концертның бер ни пропуск иттең, тем более юморда, Ул теге тонкий әйберләр була. Шуны бер кызыгын уздырсаң, аннары дальше тыңлауның уже мәгънәсе юк. Теге нәрсә булды, нәрсә булды? Кырыйда утырган кешеңне дә яфалыйсың, бутыйсың. Менә шундый әйберләр кирәк түгелдер дип саныйм мин. Нигә аңламыйсың? Спектакльне дә, концертны да, ул минем концертка түгел, гомумән концертка килдең, акчаңны түләп кердең, рәхәтләнеп, матур иттереп, онытылып, рәхәтләнеп карап утыр. Азактан барыбер бөтен артист чыга инде, карточка төшәсең аның белән, истәлеккә. И шул. Ә, Нигә кем өчендер, Инстаграм өчен, кемгәдер күрсәтим әле дип өчен төшертеп, митеп, аны отмечать итеп, язып, тәк, кем булды әле бу, нәрсә булды әле дип, вакытны әрәм итеп утырырга. Иркенләп, свободно утырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Хәзер шундый заман, менә син, мәсәлән, Мегага килеп кердең ди шушыннан соң. Бер тапкыр татар малае белән барабыз, уже аны танып төшә башладылар аның белән. Син отказ бирмисеңме? Син бит эшең белән эшең бит инде бу дип уйлыйм мин. Менә син барасың Мегада. Бер кыз килде, ой, Рифат төшик әле. Тегесе килә, монысы килә. Син аларга ничек мөнәсәбәтең? Бик әйбәт. Төшәсең алар белән, шулай бит? Төшәм, конечно. Ничек инде кеше сиңа каш каш дип килгән кешегә кит әле димисең инде, төшәбез обязательно. Бу ардырмыймы менә шулай? Ардырмый, нишләп ардырсын? Ардырмый. Ардырмый. Но кайбер концертлардан соң арыла, әлбәттә, концертлардан соң. Концертлардан соң концерт төгәлләнә, концерт теге концерт ахырына безнең ахырдагы шундый теге темповыйлар бара бара биеп җырлап ах вах пух и хух керәсең и менә шуннан соң чыгып уже арыла. Но арыла дип кеше виноват түгел бит инде. Тамашачы килә. Артист булмаска я беркем дә төшмәгән булыр иде. Менә дөрес әйтәсең. Анысы да бар. Бетерикме сөйләшүне? Мин сине Инстаграмга Бетерик дигән сүз бик матур яңгырамый, конечно. Туктатыйк диген. Туктатыйк. Әйе, дөрес әйтәсең. Әйе. Сәлам Тәтешеннән, сәламнәр, сәлам. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә Габдрәхим абзый бит башны бутап, акыллы да, мәгънәле дә, төткеле дә сорауларын бирде. Сөйләшеп утырдык. Бернинди яшерен әйберем юк. Ничек бар шулай сөйләштек, дуслар. Тыңлап утырганыгызга бик зур рәхмәт. Пожалуйста, про деньги остановитесь. Вот он не понимает, всегда такие вопросы задает. Үзен әйтегез әле. Ә, нәрсә ди? Сине яратмыйлар монда. Нәрсә ди? Юк, юк. Акча турында сорауны әйтәләр. Ә, акча турында сорауны? Әйе. Остановите диме? Әйе. Ярый, туктыйбыз, ярыймы? Все, туктыйбыз. Туктыйбыз. Обязательно. Все, бетте бит инде сораулар. Бетте һәм мин Инстаграмга төшә, Инстаграмга төшерәм. 64 сәгать сөйләшеп утырганбыз. 64 минут. Моны кая басарга әле ялгыш басып куймыйм. Менә саклансын, онытып җибәргәнмен. Бу сохранить Диктофон, әйе. Так, белмим бит, син белгән кешегә әйт инде, хәзер ялгыш мин дә басырмын да. Әйе, ялгыш мин дә онытып җибәрдем. Барыгызга да бик зур рәхмәт, дуслар. Алла бирсә, тиздән концертлар ачылса, иншалла, ачылыр инде. 100% ачылып китсен иде. Бергә күрешеп, күзгә күз карашып, энергетикалар белән алышып, матур иттереп утырыйк әле кичләрне уздырыйк. Яңадан нормальный тормышка кайтып. Барыгызга да эшләрегездә уңышлар телим, хәерле көннәр. Көзләр никадәр генә әз генә салкынчарак, моңсурак, күңелсезрәк булса да, күңелләрегездән кояш, шаяру, күңел күтәренкелеге китмәсен, югалмасын. Исән-имин булыйк. Барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Исән сау булыйк. Саубуллашабыз, яме. Күрешкәнчә кадәр. Уңышлы көннәр.